Аякны гизеп барам, мәхәббәтемнең шын боланы, әйтергә дип башкынып торам. Мин табармын сине барыбер, хыялларым дөнья күрер. Йөрәктәге сүнмәс сөюгем ташып чыкты сиңа биек. Син бер генә минем хыялым. Илгиз, Илгиз, әйдә очрашыйк. Юк кирәкми. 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 Шулай. Хыялларым ашар минем, бәхет килер кабат яныма. Көтәм шул мизгелне зарыгып, таба алырмын мин ул көннәрне. Ишетәсеңме, бәгырем, бу сүзләрем сиңа әйтәлер. Яшь йөрәгемнән сургылып, синең күңелеңә керәләр. Илгиз, Илгиз, әйдә очрашыйк. Юк кирәкми. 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 Шулай. Минздрав СССР предупреждает: Исхак-Хан Айда малай, Исхак-Хан матур малай. Шулай. Исхак-Хан. Әйе. Мин яратам сине. Мин көтәм сине. Мин сиңа әйттем бит инде. Шалтыратма миңа. Шалтыратма миңа.